Мәдәният сарайы бәйрәмдә катнашучыларны зур күргәзмә белән каршы алды. Биредә дини китаплар, мөселман киемнәрен сату белән бер рәттән районның тарихи урыннары, танылган шәхесләре турында экспозицияләр дә бар иде. Кылбай Мурасадан Люзия Вәлиуллина килүчеләрне ике күренекле шәхес белән таныштыра. Шуларның берсе ислам динен таратуга зур өлеш керткән Әхмәтзәки хәзрәт Сафиуллин. Биргән белемнәре бик тирән була. Аның укучыларыннан Тәлгать Таҗетдинне әйтәсе килә. Тәлгать Таҗетдин үзенең истәлекләрендә бик матур иттереп искә ала Әхмәтзәки хәзрәтне. Һәм инде безнең музейга 2015 елны юбилейлар алдыннан килгәндә дә матур иттереп язып калдырды. Бүгенгә кадәр аны сагынамын. Ул биргән белемнәр хәтта чит илдәге университетларда да юк диеп. Мәүлид бәйрәме килүчеләргә аралашу мөмкинлеге дә булды. Күпләр бер-берсен мәчетләр һәм тәгълим үзәге каршында оештырылган мөселман курслары буенча белә булып чыкты. Икенчеләре дингә килү юлында гына әле. Ишетеп килдем, Мәүлид айының дұғасын тыңлармын дип килдем. Килергә булдык дұғалар, вәгазәр тыңларга, әзрәк өйрәнергә, намазга басырга, пәйгамбәребез тарихларын өйрәнергә бик кызыксынып килдек. Мәүлид бәйрәме белән булсын, менә шу бәйрәмгә килдек. Шарада Нурлат якташлыгының Казан бүлеге вәкиле дә катнаша. Казаннан бик теләп кайттык, бик күп кунаклар шакырылган, бик миләйим үзебезнең милләттәшләребез. Күңелләр тулды, шундый чаралар күбрәк булып торсын иде, күбрәк очрашулар булсын иде. Бу бәйрәм белән үзебезнең якташларыбызны, Нурлат якташлыгында үземнең райондагы яшәгән милләттәшләремне дә, барлык дин кардәшләремне шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Кем булсаң да, халкың үткәнендә йөз шиермә, адәм баласы. Мәдәният сарайы сәхнәсендә бәйрәмнең рәсми өлеше Нурлатлыларны Мәүлид бәйрәме белән Татарстан мөфтие тәбрикли. Бер көндә бу дөньяга рахмәтул лил аләмин, бүтән галимнәргә рахмәт буларак килгән шәхес дөньяга килә. Бу нинди олы көн, нинди олы төн. Раббыбыз безгә бер рәхмәт җибәрә икән, без шатланырга тиешбез. Бу безнең өчен безнең вазифабыз. Рәхмәтләр арасында иң олы, иң зур рәхмәт ул да булса пәйгамбәребезнең килүе. Камил хәзрәт ислам динен таратуга, районда динне үстерүгә үз өлешләрен кертүчеләрне рәхмәт хатлары белән бүләкли. Район башлыгыннан да шундый ук ихтирам билгесе. Район башлыгы Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте башлыгына Кизләү мәдрәсәсендә булу тәкъдимен җиткерде. Камил хәзрәт Кама Аръягы һәм Нурлат шәһәре тарихы төбәк музее директоры Флора Мирзаханова белән бергә алар 1912 елда эшли башлаган мәдрәсә бинасын җентекләп карап чыкты. Бүгенге көндә биредә мәктәп, объект төбәк әһәмиятендәге тарихи мәдәни мирас исемлегенә кертелгән, шуңа да реставрацияләүгә мохтаҗ. Мәдрәсә очень древняя. Бик борынгы тарихлы мәдрәсә бу. Моннан күп галимнәр, атаклы кешеләр чыккан. Шуңа да бу мәсьәләне чишү юлларын, мөмкинлекләрен табарга кирәк. Бу бинаны музей итәргә, капиталь ремонт үткәрергә, шул ук вакытта балаларны укыту өчен шартлар тудырырга. Чтобы здание омузеить. Бу көнне алар шулай ук Кизләү авылының борынгы мәчетендә дә булды. Бүгенге көндә 114 яшьлек бино ябык. Ул шулай ук мәдәни мирас объектлары исемлегендә һәм төзекләндерү сорый. Эшлекле сәфәр белән Нурлатка килгән Камил хәзрәт ике мәсьәлә дә көн үзәгендә һәм дә бергәләп хәл итүне сорый дип ассызыклады. Мәүлид бәйрәме кунаклары Нурлатта өйлә намазын укыды һәм Әхмәтзәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге тәгълим үзәгендә төшке ашка җыелды. Гөлназ Хәсәншина, Вячеслав Харченко, Нурлат хәбәрләре.